укучылар, безнең кунакларыбыз, әти-әниләр. Без бүген сезне бу залга, үзебезнең мәдәни үзәккә балалар иҗатына багышланган Энҗе бөртекләре дип аталган фестивальнең гала-концертына чакырдык. Кул чабабыз. Безнең бу фестиваль иң беренче, иң беренче тапкыр әле 90 1995 елда шушы залда беренче тапкыр үткәрелгән иде. Ул вакытта әле ул бина да безнеке түгел иде. Ләкин без татар классларында укый торган балаларны җыеп, Роза Хәбибуллина, Фирдәвес Җәгъфәров шушы залда беренче Энҗе бөртекләре фестивале узарга тиеш дип, үзенә күрә заявка биргән идек. Ә менә 1998 нче елдан безнең Энҗе бөртекләре фестивале Мэриянең зур залында да, Музыка йортында да, СДКЖ Дом культурасында да берничә ел зур халык катнашында, күп төрле балалар катнашында үткәрелеп килде. Без соңгы тапкыр Габдулла Тукайның юбилеен да үткәргән идек Энҗе бөртекләрен. Менә быел ике елга бер үткәрелә торган бу фестивальне тагы яңартып җибәрдек. Һәрбер бәйрәмдә аның үз матди чыгымнары бар, ярдәм кирәк, теләктәшлек кирәк. Һәм без инде менә сәхнәгә чыкканбыз икән, шушы балалар исеменнән бик күп мин рәхмәт әйтер идем Рауль хәзрәт Гайнетдингә, безнең мөфтиебезгә, ул безгә бик күп ярдәм күрсәтте һәм фән һәм фән һәм мәгарифкә ярдәм ислам фондына бик зур рәхмәт. Шулай ук безнең арада утыралар Ильяс Мөслимов, эшкуар, аңа бик зур рәхмәт. Рөстәм Мәрҗани фонды рәисе Рөстәм Сөләйманов, Фуат Сул, боларның барысына да без бик зур рәхмәт белдерәбез. Да, Лилия һәм Сәет Мөслимовларга рәхмәт белдерәбез. Шул ук вакытта әти-әниләргә, мәктәп укытучыларына, балалар бакчасының тәрбиячеләренә, безгә теләктәшлек белдергән бар кешегә дә Без чын күңелдән балалар исеменнән рәхмәт белдерәбез. Хәзер гимн яңгырый. Энҗе бөртекләре. Бәләкәйләр кала, зурлар әкрен генә төшәләр. Кечкенәләр безнең калып торалар. Ә хәзер сүзне Мәскәүнең милли мәдәният мохтари, милли мәдәни мохтарият рәисе Ринат Мөхәммәдиевка бирәм. Бәйрәм белән кызлар һәм егетләр. Бүгенге бәйрәмнән дә зуррак бәйрәм булырга мөмкин түгел. Ки әле кичә генә бөтен Мәскәүне шаулатып, безнең бу мәхәббәт культура сараен шаулатып, Габдулла Тукайның туган көнен билгеләп уздык. Мәскәү чын мәгънәсендә үзебезнең татар халкының үз шәһәренә әверелеп бара. Мәскәүдә Тукай, Җәлил һәйкәлләре үсеп чыкты. Мәскәүдә көн дә дип әйтерлек бу мәхәббәт сарайда татар ветераннары, татар яшьләре, татар балалары, кыскасы әйткәндә, төрле яшьтәге кешеләр җыелып, үзләренә ни ошаса, шуның белән шөгыльләнергә мөмкинлек таптылар. Ә менә бу Энҗе бөртекләре дигән фестиваль, миңа калса, чынлап та, хәтта энҗе дигән сүз дә әле аз кебек тоела шушы балаларны күргәч, алар һәркайсы бер кабатланмас кыйммәтле таш кына түгел, ә ниндидер Алла биргән бер байлык булып саналалар. Чөнки болар безнең милләтнең, безнең культурабызның, безнең ана телебезнең, безнең мәдәниятыбызның киләчәкләре. Бу бәйрәмне оештырган һәм фанатикларча шушы эшкә бирелгән Нәзифә Кәримова, Наилә Фатыйхова, Роза Хәбибуллина, Зәмзәмия Сәхәбетдинова ларга алдында, аларның эшләгән эшләре алдында без барыбыз да, шул исәптән мин дә баш иясем килә. Һәм бу изге башлангыч дәвам итсен, гөрләсен. Һәм менә кунаклар арасында безнең Кырымнан килгән кардәшләребез, үз туганнарыбызның да булуы бәйрәмгә тагы да ямь өстәп тора. Бәхетле булыйк, бу балаларның җылы һәм дә безгә онытылмаслык бер истәлек хатирә булып калсын. Нәзифә ханым, махсус бүләкләр юк, менә үзегез теләгән җитәкчеләргә бүләк итсәгез, мин бәхетле булыр идем. Рәхмәт бик зур. Әйе. Рәхмәт бик зур. Ринат Мөхәммәтович, зур рәхмәт. Ни өчен без бу фестивальне Энҗе бөртекләре дип атадык? Әлбәттә, балалар энҗеләр дә кыйбатрак. Кыйммәтрәк, ләкин Габдулла Тукайның үзе исән чакта дөнья күргән беренче китабы, балаларга багышланган китабы Энҗе бөртекләре дип аталган. Без аны шуңа күрә фестивалебез дә Габдулла Тукай исемендә безнең, аның сүзләре белән Энҗе бөртекләре дип атадык. Менә бу балалар бакчасыннан килгән төркем 318 татар этномәдәни юнәлештә тәрбия алып баручы балалар бакчасыннан җырлыйлар Габдулла Тукайга багышланган җыр. Аның музыкасын Наилә Фатыйхова иҗат итсә, сүзләре минеке. Чәбәк, чәбәк.